Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбір темалар турында. Юл ашык, төзелеш эшләре тәмамланмаган, әмма җәяүлеләр куркынычсызлыгы мөһимрәк. Автостанция каршында җир асты кичүе ачылды. Балагыз тыңламаса, начар укыса, үзенең проблема өйдән чыгып китсә, сезнең бергә мөнәсәбәтләрегез булмаса, килегез, җавап алыгыз дип менә шушы әйберне ясады. Мәгариф милли проекты кысаларында тәҗрибә уртаклашу. Бурятиядән Чаллыга мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәрләре делегациясе килде. Сәнгать төне 2019 Чаллы бөтен Россия акциясына кушылды. Әлеге зур чара шәһәребездә ничек үтте? Мәрьям Файрушина сюжеты. Автовокзал каршындагы җәяүлеләр өчен җир асты юлы ачылды. Хәзер шәһәрдәшләргә светофорның яшел утын көтеп торасы юк. Җир асты юлы аша курыкмыйча каршы якка үтәргә мөмкин. Шулай да биредә төзелеш эшләре әле дәвам итә. Вокзал яны мәйданын төзекләндерәләр. Ул нинди булачак? Тулырак алдагы сюжетта. Әлеге җир асты юлы төзелешен шәһәрдәшләр берничә ел көтте. Автостанция тирәсендәге юл участогы юл транспорт хәрәкәтләре еш була торган урын булып саналды. Төзелеш быел июнь аенда башланды. Башта эшләрне сентябрьгә тамамларга планлаштырган булсалар, әмма объектны тапшыру сроклары даими рәвештә төзәтмәләр кертү аркасында кичектерелде. Җир асты кичүе тулысынча әзер булмаса да, аны ачарга кирәк дигән карарга килделәр. Все-таки пешеходам безопаснее, а машины же они иногда и не останавливают, проезжают. Можно и наехать на пешеходов. Это страшно. Нравится, длинный, красивый, светлый. Пока все устраивает. Очень долгое время ждали на светофоре, поэтому было не очень удобно. Сейчас с детьми, с колясками намного проще, уютно. Элекеге җир өсте юлы урынында светофор сүтелгән, айыру полосасына бордюр урнаштырганнар, тукталыш павильонын яңартканнар. Җир асты кичүе үзе видео күзәтү камералары белән җиһазландырылды. Буяу эшләре дәвам итә. Асылмалы конструкцияны монтажлау төгәлләнеп килә. Параллель рәвештә вокзал яны мәйданы төзекләндерелә. Бирдә автостанцияның фасадын яңарталар, яңа тукталыш ясала. Хотим сделать как можно лучше, и материалы выбираем более-менее, которые будут подходить под облик нашего города. Хотелось бы все лучше сделать, поэтому какие-то решения меняем. К завершению идут отделочные работы и облицовка всех конструкций, которые были смонтированы. Җир асты юлы төзелешенә республика бюджетыннан 85 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Җир асты кичүен рәсми ачу ноябрь ахырында барлык эшләр төгәлләнгәннән соң булыр дип көтелә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Чаллыда баланы бәрдергән һәм юл транспорт хәлакәте урыныннан качкан машина йөртүчене эзлиләр. Фаҗига 5 ноябрь көнне Әхмәтшин урамында 60-08 йорт каршында була. Беренчел мәгълүматлар буенча автомобиль йөртүче Әхмәтшин урамы буенча Халыклар дуслыгы проспектына таба хәрәкәт иткән. Светофор белән идарә ителми торган җәяүлеләр юлында ул 12 яшьлек малайны бәрдерә һәм туктамыйча юл транспорт хәлакәте урыныннан качып китә. Әлеге факт буенча нинди дә булса мәгълүматка ия булган барлык затларны ИХТ дежур бүлегенең 51-18-14 телефоны буенча яисә 37-95-69 юл патруль хезмәтенең эзләү бүлегенә хәбәр итүегез сорала. Әгәр сезне берәр проблема бүрчсә яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ипподром территориясында шугалык төзелеше башланды. Узган кыш биредә шугалык ясаганнар иде, әмма быел ул зур күләмле проект буенча башкарылачак. Хәзерге вакытта биредә тимер аякларны прокатка алу пункты төзелә. Шулай ук җир эшләре алып барыла, булачак боз мәйданчыгын кум белән тыгызлыйлар. Проект буенча биредә шулай ук буфет, өс киемен алыштыру бүлмәләре һәм җылы идәнле бәдрәф булырга тиеш. Бинаны төзегәндә сэндвич панельләрне кулланалар. Бу эшне кыска вакыт эчендә тәмамларга мөмкинлек бирәчәк. Белгечләр әйтүенчә, декабрьдә шугалык бар көченә эшли башларга тиеш. Тәҗрибә уртаклашырга Бурятиядән Чаллыга килгәннәр. Балкыш балалар бакчасында Бурятия Республикасының мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәрләре өчен семинар узды. Аны Мәгариф милли проекты кысаларында оештырганнар. Семинарның төп максаты балаларны тәрбияләү мәсьәләләрендә ата-аналар өчен консультация үткәрергә өйрәтү. Тулырак алдагы сюжетта.
Бүтін Россия білім беру семинары менә шулай бурят җырлары һәм әйтемнәре белән ачылды. Бирегә 3 мәктәпкәчә белем беру учреждениесе һәм Бурятиянең Мәгариф институты хезмәткәрләре килде. Алар Мәгариф милли проекты кысаларында федераль грант тотканнар. Шоллыга ата-аналарга консультация бирү буенча квалификация күтәрү курслары узарга килгәннәр. Не все компетентны в вопросах воспитания, образования детей, да? Дети есть, которые в форме семейного воспитания воспитываются, которые вообще не посещали дошкольные учреждения, возможно, дети с особыми образовательными потребностями. Белем беру семинарын үткәрү урыны итеп Балкыш балалар бакчасы очраклы гына сайланмаган. Соңгы 3 ел дәвамында ул төрле грантлар отты, шулар исәбеннән федераль бюджеттан 15 миллион сумнан артык акча җәлеп ителде. Хәзер Чаллы һәм Бурят белгечләре бер-берсе белән тәҗрибә уртаклаша. Мондый семинарларның әһәмиятен Чаллы мэре мәгариф мәсьәләләре буенча киңәшчесе Фәйрүзә Мостафина ассызыклады. Ничә итеп ата-анага бушлай биргән әйберне җиткерергә дигән проблеманы бергә уйлаштык. Чөнки күп кенә ата-аналар шушындый мөмкинлек бар икәнен белмиләр. Аларга хөкүмәт менә шушы консультантларны әзерләп, балагыз тыңламаса, начар укыса, үзенең проблема өйдән чыгып китсә, сезнең бергә мөнәсәбәтләрегез булмаса, килегез, җавап алыгыз дип менә шушы әйберне ясады. Семинарда катнашкан һәркем мастер-класслар узу буенча сертификат һәм квалификация күтәрү турында таныклык алды. Мәрьям Файрушина, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллы 250 меңнән алып 1 миллион кешегә кадәр халкы булган 63 муниципалитет арасында сыйфатлы шәһәр тирәлеге рейтингында 13-нче урынны алган. Шәһәребез мөмкин булган 360 баллның 202-сен җыйган. Бу категориядә иң азы 147 балл. Якут шәһәрендә иң күбе 219 балл Сочида. Зур шәһәрләр арасында уртача балл 185,6-ны тәшкил итә. Шулай ук вакытта уңайлы шәһәр мөхите бары тик 52% муниципаль берәмлектә булуы ачыкланган. Чаллы барлык критерийлар буенча да диярлек максималь балларның яртысыннан артыгын җыйды. Һәм яшелләндерү пункты буенча мөмкин булган 60 баллның шәһәргә нибары 19 гына бирелгән. Цирк артистларыннан тамаша, шәүлә театры, халык биюләре һәм тере музыка. Чаллыда сәнгать төне бөтен Россия мәдәни белем бирү акциясе узды. Шәһәрдәшләр арасында әлеге чара зур кызыксыну уятты. Безнең иҗат төркеме дә читтә калмады. Үзәк китапханәдә оештырылган мәйданчыкка 1000ннән артык кеше килде. Раз, два, три. Здравствуйте, дети! Кичке вакыт булуына карамастан үзәк китапханәдә кеше күп, балалар, ата-аналар, әби-бабайлар. Биредә сәнгать төне акциясе бара. Монда төрледән төрле мәйданчыклар эшли. Узган елны акциядә 530 шәһәрдәшебез катнашкан булса, быел 1000ннән артык кеше килгән. Бу акция максаты яшьләрне, гомумән халыкны сәнгать белән таныштыру, сәнгатькә якынайту, сәнгатькә тарту. Если сильно устал, отдохнуть поспеши, реки жизни уставшие тонут. Китапханә залларының берсендә музыка терапия уза. Тыңлаучылар җырларының көче бар. Аларны тыңлагач кәеф яхшырак, күңел күтәрелә диләр. Шул хәтле рәхәт тәнгә дә, күңелебезгә дәген, шуны көтеп торабыз менә. Монда җол итәсең. Бүтән җөрәк җол итә, бүтән менә яшәсе килә, шул хәтле. Ирланд халык биюләре, хайваннар иҗат иткән рәсемнәр күргәзмәсе, Бразилия милли сугыш сәнгате капоэйра, дистәләгән мастер-класслар. Биредә һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Государственный казачий ансамбль песни и танца «Ставрополье» концертной программой «От фольклора до». 27 ноября – Набережные Челны, 28 ноября – Бугульма.